Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта яшь шагыйрә, бик өметле шагыйрә, үзебезнең татар кызыбыз, үзебезнең Арча ягында яшәүче кызыбыз Әдилә Әхмәтҗанова. Күңел, әллә тулмыйсың син хәзер? Шигырь булып ташып чыкмыйсыңла? Ни көтәсең? Әллә бар өметең язгы таңда, яңгыр тамчысында? Күңел, бу шаукымда оныттыңмы, гадәтең бар иде ташый торган? Әллә сине хәзер хис түгелме, битарафлык бар әллә сырган? Күңел, мин танымыйм сине хәзер. Хәер, син таныйсың микән мине? Күңел, син бит шигырь тулы иде. Оныттыңмы, син бит шагыйрь күңеле? Синең өчен кемдер? Үзем өчен мин һаман да сине яратучы. Синең тараф туган нәфрәтемнән җаным тәнем белән коткаручы. Синең өчен кемдер? Еллар аша ынтылырга дучар үткәнеңме? Әллә инде җилләр сынаганда сыгылмыйча түзеп көткәнеңме? Синең өчен кемдер? Минем өчен иң зур көчем, иң зур көчсезлеге. Һәр сүземнең син бит илһамчысы. Әйтче миңа, синең соң мин кеммен? Әдилә, исәнмесез? Исәнсез. Без сезне үзебезнең Бөтен дөнья татар конгрессының менә шушы Дөнья студиясендә күрүебезгә бик шатбыз. Мин сезне дөресен генә әйткәндә социаль челтәрләр аша, менә сезнең шигырьләрегезне, бик матур видеолар ярдәмендә үзегезнең шигырьләрегезне тәкъдим итәсез. Шуннан карап беләм. Менә инде тамашачыларыбызга да берничә сезнең видеогызны тәкъдим иттек. Бүген әле сезне бик күп кеше белми дип әйтик, бит. Чөнки сез әле яшь. Менә килер шундый бер көн, һәм сез безнең танылган шагыйрә дә булып китерсез. Менә шушы иҗат юнәлешендә эшләсәгез, бит, шулай булырга язсын. Ләкин менә бүген сездән кем ул Әдилә Әхмәтҗанова дип сорасалар, сез ул кыз турында нәрсә сөйләр идегез? Менә үзегезне үзегез таныштырыгыз әле. Иң беренче чиратта мин гап-гади авыл кызы. Һәм бүгенге көндә мин бу сорауга тәгаен генә бер сүз белән генә җавап бирә алмыйм. Чөнки мин үземне төрле сфераларда дип әйтсәм, дөрес түгел инде, ул бер кырыйдарак инде мин барыбер дә. Ләкин төрле яклап сыным дип әйтик инде. Чөнки мин бүгенге көндә Арча үзәк китапханәсендә эшлим. Мин әлеге вакытта китапханәче. Ләкин мин берничә елдан китапханәче булырмынмы? Аны әйтә алмыйм. Белемем буенча мин башлангыч класс укытучысы. Һәм укытучылык мине барыбер дә җибәрми, һәм мин хәзерге вакытта балаларга өстәмә белем бирү укытучысы да. Мин алар белән түгәрәкләр алып барам. Аннан соң мин Арчадагы Җидегән Чишмә халык театры артисткасы. Һәм тагын безнең Арча үзәк китапханәсе каршында эшләп килүче Каурый каләм әдәби иҗат берләшмәсе бар. Һәм 2022 елның октябреннан мин ул берләшмәнең җитәкчесе. Менә ничек? Әйе. Һәм мин әлеге вакытта яшь шагыйрә. Менә шул. Шуңа күрә соны башласаң тагы бар инде, ләкин әлеге вакытта менә шушындыйрак минем тормышымның шушында кайным инде мин. Әдилә, менә бик матур шигырьләр язасыз. Әлбәттә, ул шигырьләрдә мәхәббәт темасы да бик күбәйме? Ул шигырьләрдә ниндидер күңелнең ниндидер тормышта әйтеп бирә алмый торган нечкә шундый тибрәлешләре дә бар. Шигырь язу теләге беренче тапкыр качан уянды?
Гадәттә бит инде шигырь язучылар, шагыйрьләр дип әйтик, мин кечкенәдән шигырь яздым дип әйтәләр инде, күпчелеге дип әйтик. Минем шигырь язу ул бик кечкенәдән үк килде дип әйтә алмыйм. Чөнки мин башлангычта укыганда, безнең башлангыч класс укытучысы безгә шундый иҗади биремнәр бирә иде, шигырьләр язу буенча. Ул вакытта мин бу биремнәргә җиңелрәк карый идем. Кай вакытта хәтта оныта идем дә әле. Аннан соң бу эшне мин әнигә куша идем. Шигырьне мин әни язып бирә иде. Әнигә бар шигырь язу сәләте. Әнидә бар, бәлки ул аны үстермәгәндер. Хәзер ул язмый дип әйт инде. Ул язмаган шигырьләрне миңа язып бирә иде. Һәм әкиятләр булганда мин үзем яза идем инде. Һәм бер вакытны әле истә калган ише барлыгы тәнәфестә вакытта искә төште. Һәм безнең өйдә бер плакатта бар иде, берничә 2 юлы бар иде шигырьнең. Мин калган 2 юлын истәп язып куйдым. Иш эшләнде. Шигырь булып чыкты. Әйтәм, шигырь язу бар икән әзрәк. Аннан соң зурак классларда бераз шигырьләр язып карадым мин. Аннан гына инде. Аннан соң бик алай шигырь белән мавыкмадым. Шигырь язу менә Арчада Булат Тукай исемендәге Арча педагогия коллеҗында укыганда, беренче курска кергәч, ничектер шулай ук иҗади бирем бирделәр. Һәм мин анда хаят хикәясен дәвам итеп язган идем. Һәм шул вакытта миңа татар теле укытучым "Син шигырьләрдә язмыйсыңмы?" дип сорады. Минем ул вакытта инде берничә язып караган шигырем бар иде, һәм мин шигырьләр яза башладым. Һәм менә бу шигырьләрне социаль челтәрләргә урнаштыра башладым. Һәм миңа төркемдәшләрем "Син шигырь язасыңмы, Адилә?" дип шулай итеп сокланып карадылар һәм миңа аларның дагы менә трек булуы ничектер этәргеч булды. Һәм менә шуннан китте инде. Шуннан шигырь язу башланды. Адилә, минем күзәтүләрем буенча сезнең шигырьләр күбрәк мәхәббәт темасына багышлана. Бит бу табигый, кызлар шулай мәхәббәт темасына язырга тиештә. Ләкин мин анда бик еш күзгә чалына торган сүз, ул яра сүзе. Моның сире. Сире дип тә, сир дә түгел инде ул бит. Яралы йөрәкме, мәхәббәт ул гомумән сезнең өчен күбрәк ярамы, ләззәтме? Мәхәббәт ул ләззәт билгеле, ләкин бер сир бар минем шигырь язуның. Әгәр дә мин бәхетле икән, мин шигырь язмыйм. Ул вакытта минем шигырьләр сирәгрәк языла. Әмма яралы йөрәк булганда минем шигырьләр күбрәк агылып чыгалар. Һәм мин моны ничек аңлатам? Минем һәм бәхетле вакытта син шул бәхетле мизгелне яшисең килә. Анда шигырь язасың килми. Ничектер сагыш, шундыйрак чакларда син шигырь язасың. Һәм менә хәзерге вакытта минем шигырьгә тукталды. Һәм тукталды дип әйтү дөрес түгел. Куплетлар әзрәк чыгалар. Аларның строфалар бершәр генә шигырьләр мин язам хәзер, күпчелек. Хәзерге вакытта алай бик яралы түгел шигырьләр дип әйтәсе килә. Менә сез шундый йөрәк әрнегәндә шигырьләр язганда елыйсызмы? Юк. Әмма үземнең язган шигырьләрне укыганда аннан соң кастыннары чыга. Төрле чаклар булды. Ялынганда, горур калып дәшми калганда, яратам дип хисләрем аңлатып, мәхәббәтне сорап алганда, төрле чаклар булды. Ялгышы да, бер тормага 2 басканда, бар дөньядан, кай вакыт хәтта булды үз үземнән качканда, төрле вакыт булды. Әйтә алмыйм, кабатланмас дие бу чаклар. Шыбык-шабык табып, утын тертсәң, кабына бит сүнгән ушаклар. Сез үзегезнең шигырьләрегезне сокланып укыйсызмы? Юк. Мин аларга бик шундый бик критично карыйм дип әйтик инде. Әнкәти күздән карыйсыз әйбит. Сезнең шигырьләрегезгә кемдә булса менә анализлап, әйтик, шигърият өлкәсендә тәҗрибәсе булган кешеләр ниндидер анализ биргәннәре бармы? Педагогия коллеҗында укыганда, Идел журналы белән берлектә без әдәби суд оештырган идек.
Язучылар берлеге белән берлектә инде. Шул вакытта әдәби судта анда казыя Рифа Рахман иде, мине яклаучы Ләбиб Лерон, мине гаепләүче ягыннан анда Рифат Салях, Фәлил Гыйләҗевлар иде. Менә шул вакытта минем шигырьләргә тәнкыйть яхшы гына эләкте. Ул вакытта минем Идел журналында бер шигырьләр тәлкеше килеп чыккан иде инде. Ул вакытта минем шигырьләр ничектә катлаулырак иде. Алар фәлсәфиерәк. Ул шигырьләрне хәзер мин укысам, үземдә эштәлеген бик аңлап җиткерәм дип әйтик дөресен әйткәндә, алар үзеннән үзе туалар иде. Һәм шул вакытта шуннан соң, менә бәлки шуннан соңдыр да, әдәби судтан соң минем иҗат бераз үзгәрде. Ул гадиләште. Бәлки бу начар да ләкин шундый чаклар була, җиңел генә шигырь язасы килә. Кай вакытта ул катлаулы шигырь ул үзеннән үзе языла. Менә шул язучылар Рифат Салях карап бара инде минем шигырьләрне. Ул шулай бәйгеләргә баргач тагын үзенең бәяләмәсен бирә. Булай шулай тәнкыйтьләп карап баралар дип әйтәсе килә инде. Менә иң беренче шигырегезне язып бетергәннән соң кемгә укып күрсәтәсез? Укып күрсәтмим. Социаль шелтәрләргә чыгарасыз. Социаль шелтәргә. Аннан социаль шелтәргә чыгарганнан соң әнигә күрсәтәм. Әни тәнкыйтьчеме, әллә мактаучымы? Әни тәнкыйтьче. Гел шулай булды. Бер кашан да мактамады. Хәтта әнидән сорыйсың, әнидән сорыйдым мин элегрәк. Әни, син мине кашан мактый башлыйсың дип. Менә син уңышларга ирешкәч, Алла бирсә, гаиләң булгач, балаларың булгач, бәйтәм ул вакытта мин дә карт булам, син дә карт буласың, миңа ул мактау кирәк булыр микән соң дим. Менә шулайрак. Ләкин ул миңа калса дөресрәктер дә. Чөнки гел мактап кына торсалар, үсү булмый. Үсеш бармый. Әйдә менә шу урында бер матур шигырьне. Хәзер мин сезгә соңгы язган шигырьләрнең берсен тәкъдим итәм. Юата. Нигәдер барсы да юата. Юата, югалта. Аңлыйлар, беләләр барсында, һәр көнне сызылып таң ата. Кояш та уфыкка гел бата, юата, тормыш елата. Кемнедер кыйный юл, кыйната, җир тигәйләнә, таң ата. Барсы да юата, үзләре кичләрен кулъяулык шыйлата. Кеше ул бик көчле, ул түзә. Ул елап булса да юата. Шәп шигырь. Рәхмәт. Менә бу тормышта сезнең үзегезне күбрәк елаталармы, юаталармы? Тормыш үзе. Тормыш үзе юата. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Ул юатса да нәрбер юатып куя. Әдилә, менә сез бит инде безнең хәзер язучылар тарафыннан да күпмедер күләмдә инде беленәсез, алар алдында да инде таныла башлагансыз. Сез гомумән үзегезне киләчәктә шагыйрә итеп күз алдына китерәсезме, әллә бу сезнең өчен хобби гынамы? Хобби дип кенә әйтү дөрес булмас. Чөнки шигърият ул минем тормышымда бик зур урын алып тора. Мин үземне шигъриятсыз, иҗатсыз күз алдыма китерә алмыйм. Чөнки миңа нәрсәдер язырга кирәк. Язырга һәм нәрсәдер кешегә хисләремне күрсәтергә кирәк. Чөнки мин булай хисләремне үзем сүз белән әйтә торган кеше түгел. Миңа аны шигырь юлларына салу рәхәтрәк һәм җиңелрәк. Шуңа күрә кай вакытта озак вакыт шигырь язмыйча торсаң да күңел тула һәм аны ниндидер шигырь юлларга саласы килә башлый. Шуңа күрә мин үземне моны хобби гына дип тә санау дөрес булмас. Чөнки Аллаһы бирсә, менә шагыйрә булырмын дип өметләнәм инде үзе. Шигырь язуны туктатмыйча Алла бирсә. Ләкин шагыйрьлектән китермен дип уйламыйм. Ул минем белән барыр дип өметләнәм.
Менә үзегез гомумән кемнең иҗатын күбрәк күзәтәсез? Шул ук шагыйрьләр, шагыйрәләр арасында, хатын-кыз шагыйрәләр арасында, ир кешеләр арасында? Хәзерге язучылардан дип әйтсәк, мин укыйм шигырьләрен Равил Файзуллинның, аның фәлсәфи шигырьләрен. Тагын Илмира Җәлилова шигырьләрен укыйм. Кемнәр? Рифат Салахның шигырьләрен, Рамис Әймәт шигырьләрен укыйм. Һәм мин бит инде китапханәдә эшлим, Рифа Рахманның шигырьләрен укыйм. Әйе, ул да. Гомумән алганда менә үзегез кебек яшь шагыйрәләр белән аралашасызмы? Ниндидер аралашу бармы? Әйе, үзем кебек яшь шагыйрәләр белән без аралашып торабыз. Элемтәдә кайбер вакытта очрашуларга да җыелабыз. Гүзәлә белән, Гүзәл Закирова, Миләүшә Гафуровалар. Без алар Алиня Хәбибуллина, без алар белән элемтәдә дип әйтим. Менә язучылар берлеге белән ничегрәк? Сезне анда кунакка чакыручылар бармы? Сезгә ниндидер үзләренең фикерләрен, ниндидер киңәшләрен җиткерүчеләр менә Идел журналында булган бик әйбәт. Моннан тыш тагын сезнең белән ниндидер элемтәгә керүчеләр бармы? Элемтәгә керүчеләр юк. Язучылар берлегеннән юк дип әйтим. Миңа әйтәләр, үзең барып кер, әрсез бул дип. Миндә ул әрсезлек әзрәк. Шуңа күрә әлегә анда минем ул бинага кергәнем бар. Ләкин шигырьләр белән түгел. Менә Әдилә, әйтегез әле. Гомумән яшь шагыйрәгә үсәр өчен, менә шушы язучылар белән күбрәк, танылган язучылар белән аралашу өчен, һәм гомумән үзегезне инде менә әкренләп укучыларыгызга таныту өчен сезгә яшь кешегә нәрсә кирәк? Терәк кирәк. Һәм менә шул үзеңне күрсәтү өчен менә хәзерге вакытта социаль челтәрләр бик яхшы яшьләргә. Һәм шул социаль челтәрләрдән дә сине күреп алалар. Һәм журналга да шуннан күреп бастырырга тәкъдим итәләр. Нәрсә кирәк дип миңа калса кирәк әйбер бар инде. Әйдә, ачык әле шул серне әйтик әле, нәрсә кирәк? Менә мисал өчен язучылар әйтәләр, яшьләр юк диләр, алар килмиләр диләр. Яшьләр нәрсә дип әйтә? Ни өчен яшьләр килми булып чыга? Яшьләр алар бар. Алар башта ничектер куркыбрак тора. Бәлки хәзер безнең бит инде шигырь язучылар улырак буын дип әйтик. Бәлки улырак буыннан куркадыр алар. Ничектер үз яшьтәшләрем белән бит инде кирип китергә җайлырак. Шуңа дагын мин хәзер үзебезнең районда да язучы яшьләрне барларга тырышам инде. Чөнки яшьләр алар бергә булырга тиеш. Аларга бергә барырга җиңелрәк. Һәм нәрсә, ни өчен яшьләр? Яшь язучылар бит алар бар, алар күп. Бар. Ләкин алар һаман да күләгәдә. Ярыйла менә Әдилә үзенең әсәрләрен, иҗатын социаль челтәр аша тәкъдим итә. Бәйгеләрдә бар инде. Бер уйлап карасаң, ләкин бәйгеләрдә бер як бар. Мәктәп укучылары катнашса, анда ул укучының үзенең әле әсәре барып та җитмәскә мөмкин. Ул әле укытучы аша иләнгән шигырь була. Шуңа күрә шун шигырь иҗат итүчеләр, үзләре теләп иҗат итүчеләр читтәрәктә калырга мөмкин. Әрсезлек кирәк инде хәзерге дөньяда. Әрсезлек. Булмый берсе ничектә. Күпме генә тыйнак булсаң да, тыйнак булырга, татар кызы тыйнак булырга тиеш дисәләр дә, әрсезлексез булмый бер ничектә. Димәк, яшьләргә танылу өчен, аларга өлкәнрәк тәҗрибәле язучылар белән аралашу өчен, танышу өчен әрсезлек кирәк, актив булу кирәк. Әйе. Нак шулай. Менә күпмедер күләмдә бу сорауга җавап табылды дилә, шулай бит. Менә татар кызы тыйнак булырга тиеш дип әйткән урында тагын бер сорау бирим әле, сезнең шигырегезгә бәйле булган. Сезнең бер шигырь мине ничектер уйга калдырды дип әйтимме соң? Киселгән чәч, шулпылар. Ул шигырь бик популяр булды инде. Чөнки ул вакытта ул шигырьне язганда чыннан да минем чәч кыска иде. Беренчедән. Шулпы тагыр өчен хәзер чәч озынлыгы бар.
чәч кыска иде һәм минем шигырьләрдә милли тема ул бар. Аның бер ул шулай үрелеп бара. Элегрәк ул хәтта көчлерәк иде дә. Татар теле дип шулай милләт өчен ул миндә бар инде. Ул яшеренеп ята һәм кай вакыт шулай калкып чыга һәм ул шигырьләр гадәти генә булмый, менә шундыйрак килеп чыкты инде. Татар кызын бер калыпка гына салу дөрес түгел бит инде. Гел менә озын күлмәктән, шина шулпы таккан. Хәзерге заман кызлары алай йөрмиләр. Ләкин алар бәрбер татар булып кала. Әлбәттә. Шуңа күрә бу шигырь дәген шул ничектер бер протез шикеллерәк язылган шигырь инде. Ул катыган, шулпылар юк. Шешим кыска. Өйрәндекме битлекләргә алданмаска. Тылымнарда татарлыкны эзләү хата. Кайшыларны юк итимме сезнең хакка. Калфак киям, сата алам, кемнәр ала? Күпләр шулай телне дә бит ала, сала. Татарлыгым кан тамчысы булып тама. Юылмый ул җаныңдагы язган тамга. Шулпылар юк, калфагын саттым сезгә. Акланам күк, файдасызга, сәбәпсезгә. Көчсезлегем өндий алмый сатылмаска. Мин үзем дә сатылгандыр. Шешим кыска. Әдилә, менә тагын бер иҗаттан бераз икенчерәк темага китик инде бу урында, име? Менә сез татар кызы шигырендә үзегезнең эчке бер протестыгызны белдергән. Шул ук вакытта әле бит сез авылдан Казанга чыгып качучы, авыл тормышыннан качучы кызларга да үзегезнең бер протестыгызны белдергән кыз бит. Сез Казанга китмәгән. Әйе. Менә анысы да мин башта нишләпсең бу кыз авылда калган дигән уй белән йөргәч, минем кулыма килеп эләкте сезнең бер язмагыз. Мин аны башта мәхәббәт турында дип уйладым. Ахырына кадәр укып бетергәннән соң мин гомумән монда мәхәббәтнең бернинди катышы юк икәнлегенә инандым, бит. Сезнең ул текст үзегез хәтерлисезме ул текстны? Әйдә, үзегез башта әйтегез әле, аннары сөйләшергә күчәбез. Ничегрәк иде әле ул? Ул текст шәһәр турында. Анда мин аны чынлыкта дагы кеше укыганда аны башка кешегә карата мәхәббәт итеп укысын дип яздым. Ул бик әйбәт чагыштыру ул чөнки. Анда мин ул кеше белән бер-беребездән качабыз, ул мине кабул итми, мин аны кабул итмим дигән шикеллерәк язылды. Һәм анда шулай ук ул бик кешедә шундый не тудырды, бөтен кешедә шулай итеп уйлады, интрига. Һәм ахырда, ах, Адилә, кызык иткәнсең дип яздылар анда. Казанны яратмыйм дигәнрәк. Әйе, Казанны яратмыйм дигәнрәк шигырь. Мин бит инде Казанга еш киләм. Һәм хәзерге вакытта мин читтән торып укыйм Казанда. Һәм мин елга кимендә 2 тапкыр торырга киләм. Һәм шул вакытта миңа шәһәрдә тынчы була башлый. Ирек җитми. Табигать җитми миңа. Ирек җитмәү дигәннән, аннан соң авылда калганда да кай вакыт ни өчен авылда калган дигән сорауга Беренчедән минем әти-әнинең дә мине чыгарып җибәрәсе килмәде. Һәм мин аларга әлегрәк әйтә идем, сез мине чыгарып җибәрмәдегез, ничектер үпкә шикелле дә белдерәм, ләкин хәзер шул вакытта бәлки дөрес тә булгандыр. Чөнки беренче мин мәктәпне бетердем дә Арчага гына укырга менеп йөрдем инде. Мин анда тормадым Арчада, көн сайын йөреп укыдым. Кеше тулайтыракта торды, мин ул тормышны белмәдем дигәндәй. Аннан соң мин укырга китәсе идем Казанга. Булай гел көндәлек укуга йөрәсе идем, ләкин шулай килеп чыкты, киңәшләшкәч без яңадан мин читтән торып укырга гына булдым. Һәм эшкә дәген Арчага урнаштым. Һәм хәзерге вакытта мин авылда яшим, мин
бик канагать дип әйтим, чөнки белмим, якын миңа авыл. Мин үземнең гел иң яраткан шигырьләремнең берсе һәм әлдә баягы шул авыл турында 2019 елда язылган «Бер авыл баласы» дигән шигыремне тәкъдим итәм. Бер бөртек кары да, яз исле тамчы да, ят сыман. Мин кабул итмимен бу җирне. Алмыймын саклана, чит якта сулый да, сагынам учакта пыскаган күмерне. Мин саный алмыймын исәпсез йортларны. Юк, кышак җәймәде бу шәһәр. Сагындым авылны, туктатам вакытны, бирешәм, түзә алмыйм ахырга кадәр. Бу асфальт һавасын күкрәккә тутырып, мин кайтам. Кайшам да, йөгерәм, көчләнәш алмыймын. Авылда кибеттә ибреп бетмәгән. Кесәмнән кагамын каланың тузанын. Тимерле һавадан арынам. Бер ни дә кирәкми, кал шәһәр, бул гүзәл, әмма мин авылны сагынам. Вокзалга аргылам. Менә мин поездда, күңелдән куалыйм, сагынам атларны, килми һич каласым. Бу вагон бәхетле. Кайтара нигезгә гап-гади бер авыл баласын. Шәп шигырь. Менә бөтен шушында Казанны ни өчен яратмауның җавабы, бит. Әйе. Бу инде әлбәттә Казанны яратмыйм дигән сүз түгел. Гомумән менә шәһәрдә яшәүгә караганда авылны яратам дигән сүз бит. Тамашачыларыбыз дөресрәк аңлар дип уйлыйбыз, әйме? Әйе. Авылдан яшьләр китә, аннан кача дигән сүзгә ни өчен кача? Анда чөнки эш юк. Шунныкан кача. Минем шулай килеп чыкты инде, якында гына эш булгач, үземә яраган эш булгач, мин әлегә авылда. Сез бердән-бер бала. Әйе. Шуңа күрә әтияне янынан җибәрәсе дә килмәгәндәй бит. Менә авылда бүген тормыш ничегрәк? Сез авылның исемен дә әйтик инде. Мин Арча районы Кәшә авылыннан. Менә Кәшә авылы зурмы ул үзе? Ул хайран. Хайран авыл. Яшьләр? Яшьләр дәген күп дип әйтик. Клуб эшлиме? Клуб эшли. Менә авылда ни дәрәҗәдә бүген яшьләргә күңелле, яисә күңелсезме? Ничек дип әйтик? Яшьләр мәгәен эш юклыктан гына түгел, күңелсезлектән дә китә торгандыр инде ул. Күңелсезлек, күңеллелекне аны үзеңә ясарга кирәк бит әле беренче чиратта. Әлбәттә. Чөнки кемнәндер ниндидер күңеллелек кенә көтеп утыру дөрес түгел, күңеллекне аны яшьләр тудырырга тиеш. Хәзерге вакытта мөмкинлекләр алар бит күп. Менә шул проектлар дип алсак тагын, алар күп. Яшьләргә авылда билгеле ниндидер анда күңел ачу чаралары шул анда балалар өчен уйнау урыннары дип әйтик инде. Шул тирәгенә инде авылда. Клубта чаралар узамы? Клубта чаралар уза. Ләкин яшьләр ничектер читләшәләр аннан. Аларның кырда каласы килә, катнашасылары килми. Һәм авырданрак. Кеше эшләгәнне карау җиңелрәк аларга. Үзләренең катнашасы. Читтән күзәтеп тору. Әйе. Ни өчендер шулай. Кай вакытта ашуда килеп куя инде, ничә без генә тиеш эшләргә дип. Сез үзегез катнашасыз? Әйе. Чөнки клубта чараларда мин алып барам. Һәм шул алып барганда да хәтта кайбер чараларда бит инде тамашачы белән уеннар оештырасың. Һәм ялына чыгарасың инде шул вакытта. Һәм аннан соң инде әйтәсең, сез үзегез күңеллелек телисез, үзегез катнашмыйсыз. Аны бит инде бер кеше генә берничек тә тудыра алмый күңеллелекне. Ниндидер битарафлык бар, әйме? Әйе. Нигәдер шундый битарафлык. Әйдә, Әдилә, әтия нигез турында да сөйләп китегез әле. Менә шушындый иҗади, шушындый саф күңелле кызның әтиянисе кемнәр? Минем әтием Роберт исемле. Ул шулай ук шул Кәшә авылында туган, шунда үскән, шунда яши, Аллага шөкер. Ул белеме буенча агроном, ләкин бүгенге көндә ул төрле эшләрдә эшли. Сулар кертә дип әйтик инде. Һәм әтинең гомумән аның белмәгән эше юк. Ул бүтән эшкә тотына да, ирәнә, белмәсә дә ирәнә, белә. Гомумән белмим дип тормый инде. Ул ягым белән мин әтигә шаган.
Әни шулай ук Кәшидә туган. Алар әни белән әти классташлар. Һәм хәзерге көндә Аллага шөкер шулай ук Кәшидә. Ул гомере буе Кәшидә юк. Ялгыш әйтәм, ул башта Биектауга китеп эшләгән. Хәзерге көндә Кәшидә, Кәшә авылы мәктәбендә ул тәрбия эшләре буенча завуч. Һәм шулай ук татар теле укытучысы. Ул татар теле укытучысы булып, өлкән классларда да, башлангычта да эшли. Менә сезнең бик матур шулай социаль челтәрләрдә бик матур иттереп үзегезнең әниегез турында, әтиегез турында язган язмаларыгыз, сез аны ничектер шундый сәхифә иттереп алып барып язгансыз, әбиегез турында да, бабагыз турында да, әйме. Менә мондый матур хатирәләрне укырга да күңелле. Шул вакытта сезнең проза әсәрләренә карата булган теге сәләтегез барлыгы да сизелә, әйме, каләмегез бар икәнлеге сизелә. Менә яшь шагыйрә, яшь язучы дип әйтик инде бу очракта, әйме, ул үзенең иҗатын ничектер туплап барырга һәм аны үстерергә тиеш. Менә бүгенге көндә үзегезнең язган проза шешмә формада язган әсәрләрне дә, шигырьләрне дә ничектер җыю, туплау һәм киләчәктә аны китап итеп, җыентык итеп чыгару теләге бармы, Әдилә? Теләк бар, әлбәттә. Ләкин мин ничек дип уйлыйм? Китап чыгаргач, аның укучысы булырга тиеш. Китапны укучысы булсын өчен авторның синең әле әзрәк исемеңне билгеле булуы кирәк. Мин чөнки менә китапханәдә эшлим бит инде. Мин укучыларның ничек китап алганын беләм. Алар авторга карый, иң беренче чиратта билгеле булуың кирәк синең. Ул бик зур роль уйный. Әгәр дә минем китап чыга икән, һәм аны беркем дә укымый икән, аннан миңа ни файда? Дип әйтик инде. Чөнки мин ул шигырьләрне социаль челтәргә куям, аннан укый алалар. Ләкин китап бастыру әлбәттә теләге бар. Ләкин әлегә бәлки мин моңа өлгереп бетмәгәнмендер. Вакыт белән Алла бирсә, ансы да булыр. Әлбәттә, танылу өчен, китап бастырып, аны кемнәрдер укысын өчен, киштәдә генә тузанланып ятмасын өчен, Әдилә нәрсә эшләргә тиеш бүген? Әдилә йөгерергә, бөтен җирдә кысылырга, әрсезлеген күрсәтергә тиеш. Бәлки теге ул әрсезлек дигән сүз бик дөрес тә түгелдер, актив булырга. Чөнки сине кайдыр күрсеннәр өчен, белсеннәр өчен бер җирдән дә чакырган җирдән калмаска кирәк, барырга кирәк. Хәтта син кырыйда гына басып торсаң да, бөтен кеше булмаса да бер кеше сиңа игътибар итә. Син шунда үзеңә ничектер үзеңне таныта аласың дип әйтик инде. Шуңа күрә дә бәлки чөнки бер генә урында утырып та тора алмыйм. Миңа гел нәрсәдер эшләргә кирәк. Шуңа күрә Әдилә тагы да эшләргә, тагы да иҗат итәргә тиеш. Әйдә, менә тагын бер шигырьне тәкъдим итик тамашачыларга. Мәхәббәт турында. Мәхәббәт турында. Әйдәгез. Sıradыңмы әниеңнән? Sıradыңмы әниеңнән минем хакта? Нигә мине яратасың икән? Sıradыңмы нигә йокыларың бүлеп, синең төшләреңә керәм икән? Sıradыңмы син җилләрдән минем хакта? Синең сагышларың нигә бәйле? Sıradыңмы яхшыгамы, ямангамы юрау кирәк шушы җитди бәйне? Sıradыңмы әниеңнән? Син бит улы. Ул җавабын белә төсле. Әйтер. Сыра. Әниеңнән җавап ала алмасаң, һич моңайма. Син җилләрне әйтер. Алар әйтер. Нигә яратасың икән? Шәп шигырь. Гомумән шигырьләрегез бик матур, Әдилә. Ничектер, әлбәттә, сезнең укучыларыгыз күбрәк хатын-кызлар булыр, бит кызлар булыр киләчәктә дә. Чөнки менә хатын-кызның күңелен ачып бирә торган һәм шулай ук хатын-кызның хисләрен аңлата торган шигырьләр, менә иҗат башыгыз бик матур. Шундый матур иҗат юлыгызны атлап барасыз, киләчәктә аны үстереп, камилләшеп, һичшиксез матур шигырьләр иҗат итәргә язсын. Мәхәббәт турындагы шигырьдән соң бик кыймыйчан гына йөргән егетегез бармы дип сорыйсым килә. Бар.
Бар. Алай булгач, мәхәббәтнең менә шундый бәхетле булуын, түгәрәк булуын теләп калабыз сезгә бит. Һәм әле киләчәктә минем танылган, инде шагыйрә буларак камилләшеп үсеп җиткән Әдилә Әхмәтҗанованы күрәсем килә. Зур уңышлар телим, Әдилә. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта яшь шагыйрә Әдилә Әхмәтҗанова иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Мин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам.